özgür, Gökte özgür, karlar tutar, divar bular. Hava özgür, hava özgür, sen de özgür. Yalmaysan, gel yanaşa. gel yanaşa. Delisinle biz ölmemiz. Hiçbir koşa. Kim Tatarşa anlamak? Okay. Min Tatarşa söyler miydi? Lakin koşamda Rusça'da kuşer. I will have to, because потому что английский вдруг лезет, когда я говорю по-татарски. Вот. Зур рахмат. Зур рахмат. Келгіз үшін біз бек шат сіздің білен көрішірге, чүнки бұл бек happy moment. Kabul etti. Алар немножко в шоке, кебек тиылды миңа азрак. Но того ж аваз әйбәт булдымысың? Ну как-то алар жылын по ходу дела. Бик жеңіл булмады, әмма біз тұрыштық, һәм булдырдык. Министерство культуры да безгә азрак ярдәм итте. Һәм инде җыйдык кирәген. Seyde bilen bir mertebe jırlağan var indi Krutuşka festivalinde. Hem indi onun bilen biz biliriz. Mubay bulmağaç min tağı yana kişini taptım. Jırlarga şuna göre min bik şat. Min bit qarab turam нәрсә була альтернатив тусовкада дигәндәй. Шуңа күрә мин күрәм яшьләрне, миңа бик кызык бул һәм мин бик шат аны күрергә, үскәнен, алар ничек развиваются, шундай. Oğlum jeli tügelisin gülüm jeli tügelisin Oğlum jeli tügelisin gülüm jeli tügelisin Oğlum tügül gülüm tügül canım jeli tügelisin Oğlum tügül gülüm tügül canım jeli tügelisin
апа белән беренче тапкыр чыгыш ясамыйбыз. Бу инде безнең икенче тапкыр. Һәм Камал театрында бик дулкынландым, чөнки бу чыннан да минем өчен мондый стильдә җырлау, ул минем өчен ниндидер яңа стиль һәм мин үземчә инде бик дулкынландым, ләкин бик зур рәхмәт Зуля Камаловага шундый тәҗрибә өчен, чөнки минем максатым төрле стильләрдә җырларга. Беренчедән, беләсезме, ул менә бүген концертта иске җырларны да җырлады бит инде. Һәм ул иске җырларны бер дә бозмады. Ул аларны бозмады, ул бүтәнчә стильгә, манерага аларны ясады, әмма дә ләкин без аны бик яраттык. Без аны тыңлый алабыз. Шуңа күрә шунысы белән дә аерыла һәм инде тере тавыш, үзенең музыкантлары, инструментлары, шуңа күрә шуның белән дә аерыла. Чираттагы стилем бәлки джаз булырдыр. Күптәннән Зуляның концертын килеп тыныч иттереп, тамашачы буларак карарга хыялым бар иде. Ул хыялым бүген чынга ашты. Аннары миңа бик кызык иде. Бу альбом асылда электрон альбом, 6 көн ярату. Миңа музыкант буларак бик кызык булды. Ул электрон өлешне тире җырлаган вакытта тире концертта ничек эшләүләре. Ничек дип әйтим инде, шундый музыкант кызыксынуы алып килде дисәм дә була. Миңа ошады концерт. Талантта, тавышында һәм дөрес вакытта читкә чыгып китүендә. Дөрес вакытында читкә чыгып китүендә монысы миңа иң мөһим әйбердер, чөнки әгәр монда булган булса, синең белән минем кебек булыр иде, безнең бөтенебез кебек булыр иде. Аның мөмкинлеге булды чит җирдә чит әйберне, чит җирдәге ничегрәк итеп әйтим икән инде, кешелек дөньясы җыйган бик күп иң матур хисләрне, иң матур көйләрне, гомумән шул бөтен әйберләрне тупларга аның мөмкинлеге булды һәм бу аның феноменының бер өлеше. Правильно, обоим нам правильно.